күмәргә дип ышанам. Һәм учебныңга предварительно хәбәрен таптык ди шикелле. Аңа әле нимә Казан белән сөйләшеп, институт антропология, анда этнология, Айрат Ситдиков көметләнеп, менә йөрәкәм син тыңласаң, сиңа менә нимә күптән генә без аны 20 ел элек беренчедә күрешеп кәпләшкән идек. Әле безнеңкә менә шунда раскопкилар алып барып, доказать кылып, генетический уровень шушы төзегән мавзолейларга Алла бирсә фото язса, кайтып салсак, тынычланыр идем дип өметләнәм. Әле балаларны үземнеңке кечкенә оныкларымны бергәләштереп, һәр кайсысына да шунда, как сказать, задание биреп, аларны шушы юлларга бастырып ибәреп, үземә преемниклар эзләп, шулай дип үстереп, уйлаем, мен өметләнәм. Алла Тәгалә насыйп итсен иде шушы көннәргә yetkәле. Луиза ханым, инде менә сез барлык хыялларыгызны, теләкләрегезне